Bizning Яңа Әлем авылында ковид белән авыручылар булды инде, ул пневмония дип диагноз куела инде. 36 кеше авырды пневмония белән. 196 кеше ОРВИ белән авырды. Барсы да дәваландылар. Тиешле дәва курслары үттеләр. Ковид белән үлүчеләр булмады. 9 кеше Шаллыда инфекционный больницада ятып кайттылар, дәваланып кайттылар. Прививка инде, спутник В прививкасын безнең авылдан 36 кеше алды, 12-се икенче мәртәбә алдылар инде. Олай зарланучылар булмады. 65 яшьтән өлкәнрәкләрдә ясатты прививканы. Прививка мәҗбүри куелмай, үз теләкләре белән булган кешеләргә генә ясалды. Прививка бездә ясалмай факта, больницада ясала. Анда башта Милоша Саяпыннага безнең врачына обращаться итәләр. Ул анкета тутыра. Шуннан соң 2-дә 13-нче кабинетында прививка ясала. Прививка ясатканнан соң 1-2-3 көн үткәннән соң хәлләрен сорыйбыз инде. Кайберләрен телефоннан сорыйбыз, кайберләрен өенә барып белешәбез инде. Минем эшләү инде 33 ел. Башта 15 елын РТС медпунктында эшләдем. Яңадан мондагы bir фельдшерыбыз пенсияга чыкты да, шуның урынына мине кайтардылар инде. Монда 12 ел эшләймен инде. Эш шартлары олай начар эмас ем. Төрле вакытларда эшләргә туры килде инде безгә, төрле хәлләр күрергә туры килде. Безнең зданиебызга клуб белән бергә инде совместим дип атала бит инде ул. Шундай ремонт кирәк инде. Халыкның сәламәтлеген кайгыртып, заманча җиһазлар булса, медпунктта безгә эшләү уңайлырак булыр иде. Безнең Яңа Әлем медпункты район буенча халкы күп инде безнең. 1332 кеше Яңа Әлемдә, аларның пенсионерлары 225, эш яшендәгеләр 882, һәм яшь үсмерләр бар 32, 14 яшькә кадәрге балалар 206, мәктәпкә безнең 103 бала йөри, садикка 60 бала йөри, Актаныш мәктәбенә дә йөриләр 52 бала һәм технологик техникумда укыйлар. Без 2 кеше эшләйбез. Мин тулыштатта булып торам да, мин Әхмәт Галиева Рәзинә тулыштатта. Минем белән 075 штатында Дейсина Шулпан эшли, иртәнге якта. Һәм кичке якта Искәрем халкына хезмәт күрсәтә. Искәремдә медпункт бар, в основном анда өлкән яшьтәге кешеләр. Яшьләр бик күп түгел анда.